Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan şərif ayında urazа tutабыз. Bu uраза ул безнең кайбер әйберләрдән тыелу. Иң әүвәл ризыктан, эшүдән һәм якынлык кылудан. Шушы эш әйбердә без тыелабыз фәҗр вакытыннан, сахар тамам вакытыннан алып, кояш баяганга хәтле. Халал әйбер харам була безгә. Шуңа күрә инде менә шушы әйберләрне без эшләсәк, шушы өчесенең берсен генә булса да, көндез безнең уразабыз бузыла. Калган әйберләрне эшләргә рөхсәт ителә. Әмма ләкин җәмәгать, без сезнең белән Рамазан шәриф аенда буш әйберләрдән арынырга тиешбез. Рамазан шәриф ае елга бер генә тапкыр була. Шәт бәлки бу минем иң соңгы уразамдыр да, аны бит әйтеп тә булмый. Шуңа күрә уразада, Рамазан аенда без күбрәк изге гамәлләр эшлик. Бушка үзебезнең вакытыбызны үткәрмик. Барысында җәдвәлләребезгә язып куйык. Нидедер эшли торган гыйбадәтләребезне һәм башкаларын. Кайбер кешеләр бар, хәтта сәфәрләрен дә калдыралар. Рамазан ае елга бер генә тапкыр була. Мин бу вакытны сәфәрдә үткәрәсем килми, үткәрәсем килә гыйбадәттә дип әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә инде иншалла эшлик файдалы әйберләрне, кайсылары безгә файда китерә. Менә шушлай итеп ураза тотканда, Рамазан аенда, менә шул вакытта иншалла алар кайсы безгә файда китерә, рөхсәт ителә. Уразаларыбыз иншалла кабуллардан булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.